Менә кайда булган икән. Күп мезләдем бит. Әти белән әнинең яшь вакытлары. Кара нинди чибәр булганнар. Монда әнинең чәчләре кап-кара әле. Әти дә яшь, гайрәтле. Әти үлгәнгә дә 15 ел булган инде. Әни 3 ел элек вафат булды. Бик сагынам үзләрен. Менә бу абый белән без авылда вакыт. Бу фотоны күрше Әнәс абый төшергән иде. Без бакчада алма ашап утырганда төшерде. Эй, күңелле иде ул вакытта. Рәхәт иде. Мәктәп. Беренче укытучыбыз Нәсим апа белән фотога төшкән идек. Бу ниченче ел икән? 1955 елдыр. Менә без абый белән су кыйнабыз. Монда дуслар белән футбол уйныйбыз. Җәен бик рәхәт иде. Бу Җәмил апам белән ул миңа нәрсәдер сөйли. Балачагым бик күңелле үтте.